Кичке 7-нче ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә. Хәзер булачак темалар турында. Нефть тормаган цифрлаштыру. Кырым киртә һәм безгә сыйфатлы продукцияны базарга чыгарырга булыша. Президент нефтчеләргә нинди бурычлар куйды? Әлмәттә узган саммиттан Филүзә Хамидуллина. Нәниләргә бакча, әниләргә акча кирәк. Безнең балалар бакчасында 10 группа ачылачак. 10 группада 200 бала булачак. Яшь ярымын тутырган сабыйларга яслек кайчан булачак? Рәмзилә Гафиятуллина белә. Сакланганны саклармын. Без хәзер һавада диярлек яшибез 14нче катта һәм бу мәсьәлә безнең өчен бик актуаль. Быел Татарстанда биеклектән егылып төшүнең 17 очрагы теркәлгән. Балаларны ничек кисәтергә һәм ничек өйрәтергә икәнен Рания Абдрахманова белешеп кайтты. Хәйрия фонды волонтеры Омскиның атаклы велосипедчысы Андрей Неридный Казанда нишләп йөри. Было очень весело, несмотря на то, что велосипед был очень большой. Ул хоспис балаларының нинди хыялын тормышка ашырды. Гөлсә Исмәгыйлова белә. Россиянең нефть сәнәгате алдында җитди бурычлар тора. Бу шималны нәтиҗәле куллану, авыр табыла торган нефть запасларын тиешенчә өйрәнү, энергия чыганаклары базарын цифрлаштыру. Әлеге мәсьәләләр хакында бүген Әлмәттә нефть саммитында фикер алыштылар. Анда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнаша. Саммит белән бер майданда Россия һәм БДБ илләре яшьләренең нефть-газ форумы да уза. Тулырак Филүзә Хамидуллина. Пилотсыз аппаратлар, цифрлы игезәкләр һәм интеллектлы нефть чыганаклары илнең әйдәп баручы нефть компанияларынан әнә шундый иң алдынгы технологиялар күргәзмәсе әзерләнгән. Тулысынча цифрга күчү нефть тармагының төп бурычы. Булачак начарлыкларны күрә беләбез һәм алардан китә беләбез. Менә бөтен гомумән бөтен файдалы цифр заводының файдасы шуланы. Булган запасларны рациональ куллануда һәм углеводородларның гадәти булмаган чыганакларын табуда да цифры кирәк. Авыр табыла торган запаслар күләме ел сайын орта. Нефть сәнәгатенең төп өлешен бүген алар тәшкил итә. Трудноизвлекаемые запасы мы должны активно вовлекать науку, молодежь. И это достояние страны. Все запасы, которые у нас есть, золотовалютные запасы могут обесцениться, а вот ресурсы страны, они гарантия того, что и как мы их правильно будем использовать. Цифрга күчү нефтчеләр алдында яңа мөмкинлекләр дә ача. Цифровизация сегодняшняя, без которой нет завтрашнего дня, они требуют и нормативного, и законодательного регулирования. И очень было приятно работать с нефтяниками, представленными в парламенте Республики Татарстан 5-го созыва, которые активно, в хорошем понимании этого слова, лоббировали интересы главной, я считаю, хребтовой отрасли народного хозяйства республики, которая пополняет активно бюджет Республики Татарстан и Российской Федерации. Инновацияларны гамәлгә кертү нәтиҗәсендә Татнефть компаниясе көндәшлеккә сәләтен саклап килә. Мы поняли, что без цифрга күчүнең өстенлеген күптән аңладык. Ул күрсәткечләрне арттыруда ышанычлы корал булып тора һәм безгә ярдәм итә ала. 75 ел эчендә 47 меңнән артык скважина борауланганын исәпкә алганда цифрга күчү безнең алда торганда зурак мөмкинлекләр ачачак. И Татарстан как раз очень хороший пример. Татарстан бөтен Россия өчен үрнәк. Соңгы 10 елдагы уртача күрсәткечләрне алганда сездә нефть табу күләме арта. Бу хөкүмәт тарафыннан булган ярдәмнең нәтиҗәсе дә. Хәтта 60 елдан артык кулланылган чыганаклардан да әлдә нефть чыгарыла. Хәзер яңа запасларын да кулланышка кертергә кирәк. Саммит белән бер мәйданда Россия һәм БДБ илләре нефть-газ яшьләр форумы да уза. Укытучылар, яшь галимнәр, студентлар барлыгы 250 катнашучы нефть тармагындагы яңа алымнар хакында алар экспертлар белән күзгә-күз очрашып сөйләшә. Хакатон форматындагы форумга бүген старт бирелде. Бу команда белән билгеле бер мәсьәләне хәл итүне аңлата. Нефть һәм газ чыгару тармагында төп бурычларын тормышка ашырганда кызыклы идеяләре булган яшьләрне җәлеп итәргә кирәк диде президент. Нәкъ менә шундый форумнарда аларны барлап була да инде. Әлеге тармак өчен кадрлар әзерләү хакында сораулар да булды. Как вы смотрите на то, чтобы наши институты, техникумы и университеты учили студентов за свой счет, а потом через аукционы студентов продавали работодателю? Они должны четко работать по целевым заявкам. В этих вузах, техникумах должны быть заказчики, которые, может быть, и преподавать будут, и
максимально увеличить дуальное образование. Президент углеводород запасларына оек окы белән карар вакыт җитте диде. Нефть сәнәгатендә чит илләргә көндәш булырдай алдынгы технологиялар булдыру шарт. Аларны кулланышка кертер өчен яшь белгечләр кирәк. Әлмәт районыннан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Нәниләргә бакча, әниләргә акча. Декрет ялында утыручы гүзәл затларының хәле җиңеләер дип көтелә. 2024 елга кадәр Татарстанда яшь ярымын тутырган һәр сабыйны яслигә урнаштыру бурычы куелды. Бу илкүләм проекты кысаларында башкарылырга тиешле максатларның берсе генә, аларның үтәлешен контрольдә тотучы Бердәм Россия партиясе бүген Чаллыга сәфәр кылды. Автошәһәрдә быел ничә бакча төзелә һәм аларның кайчан ачылачагын Рәмзилә Гафиятуллина ишетте. Һәр көнне без шушы матур дворда уйнарга чыгабыз балалар белән. Көн сайын садикның төзелгәнен күзәтеп барабыз. Гатауллиннар гаиләсендә 2 малай, Рамилгә 5, Камилгә кичә 3 яшь тулган әлгәниләре алар белән өйдә утырырга мәҗбүр. Көтәбез, зарыгып көтәбез. Яңа бакчаның ачылышын әтиәннәр бәйрәм кебек көтә. Исемендә Сабантуй дип куйганнар. Ул 340 урынга исәпләнгән. Шуларның 200-е 3 яшькә кадәрге сабыйлар өчен. Микрорайонда яшь гаиләләр бик күп. Күбесе бюджет өлкәсендә хезмәт куючылар, шуңа да педагогларны сайлау авыр булмады дип бакча мөдире. Эшкә чыгарга атлыгып торучы әниләр бик хисап. Безнең әтиәниләр бик шат, чөнки безнең балалар бакчасында 10 группа ачылачак. Әтиәниләр вакытында декретлардан чыгып эшкә чыгачак. Тагын 400 бала калды. Алар киләчәктә тагын 2 балалар бакчасы ачылачак бу районда. 2024 елга кадәр Татарстанда яшь ярымын тутырган һәр сабыйга ясле вәгъдә итәләр. Хәзергә бу күрсәткеч 67% тирәсе. Аны 100гә җиткерү өчен төзүчеләр көнне төнгә ялгап эшли. Әйтик, быел гына Чаллыда 6 яңа бакча ачылырга тиеш. Родители у нас знают, что этот детский сад открывается по национальному проекту «Демография». Объектларны вакытында өлгертүне Бердәм Россиялеләр контрольдә тота. Һәрберсен урынга чыгып тикшерәләр. Аларның исемлеген Вместе Татар сайтыннан табарга мөмкин. Аны тулыландыруда халыкның да ярдәме кирәк. Мәсәлән, кайда ничек эшләгәннәрен фотога төшереп җибәрергә була. Что самое важное, Иң мөһиме 3000 урын ясли яшендәге балалар өчен булачак. Моның кадәр урын беренче тапкыр әзерләнә. Бары тик демография проекты кысаларында гына. Кайсы объект буенча нинди сораулар бар? Бу хакта соңрак киңәшмәгә җыелып сөйләштеләр. Получили особое какое-то удовольствие и такой положительный заряд и импульс, и уверенность в том, что к 1 сентября детские дошкольные учреждения, построенные по национальному проекту «Демография», в вашем городе заработают. Илкүләм проект кысаларында быел Татарстанда 29 балалар бакчасы сафка бастырылачак. Бу барлыгы 6000-нән артык урын дигән сүз. Моннан тыш юллар салуда игътибар үзәгендә. Мисал өчен Чаллыда быел 37 чакрымда яңа асфальт түшәләчәк. Чаллыдан Рәмзилә Гафиятуллина, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Дәүләт торак фонды аренда өчен алынган бәядән НДСны алып атачак. Мондый хәл закондагы кимчелекләр аркасында килеп чыкканы. Бу хакта тулырак Реальное время интернет басмасыннан укыгыз. Татарстанда шикәр авыру белән интегүчеләр хөкүмәт вәгъдә иткән компенсация булмаудан зарлана. Алар бүген Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгына килде. Хәзер прокуратурага мөрәҗәгать әзерлиләр. Шунда ки узган ел Россия хөкүмәте инсулин помпасы өчен чыгымнарны каплаячагы хакында карар кабул иткән иде. Быелдан акчалар төбәкләргә күчәргә тиеш булган. Ни өчен Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгы шикәр авыруыннан интегүчеләрнең чыгымнарын капламый? Бу хакта тулырак Файза Шаймарданов. Россия закон издала, но до сих пор вот уже кончается почти 7-й месяц этого года. Юлия Войниш гаҗәпләнүен яшерми, үзе дә 5 яшьлек улы Даниэль дә шикәр авыруы белән интегә. Баласы белән өйдә утыра. Эшләргә мөмкинлеге юк. Шикәр авыруы белән интегүчеләр хәзер үз акчаларына энә, картридж сатып алырга мәҗбүр. Ежемесячно я на двоих трачу на нас где-то 1020-30. Инсулин помпасы өчен чыгымнар айына икебезгә 20-30 мең сумга җитә. Алып сатарлардан гына 20 меңгә табалам. Узган ел ахырында Россия хөкүмәте инсулин помпасына чыгымнарны каплау карарын кабул итте. Акчалар быелдан төбәкләргә күчәргә тиеш булган, ләкин һаман да юк. Татарстанда бүген 100 меңнән артык кеше шикәр авыруыннан интегә. Бүген 6 активистны республиканың сәламәтлек саклау министры кабул итте. Мы понимаем, что нам должны возместить с 1 января. Аңлавымча, безгә 1 гыйнвардан чыгымнарны капларга тиешләр, ләкин бу сорауга төгәл җавап бирмәделәр.
раз в неделю при необходимости или же раз в месяц будем встречаться. Ни өчен Татарстанга федераль акчалар килеп җитмәгән соң Сәламәтлек саклау министрлыгында якын киләчәктә мәсьәлә хәл ителәчәк дип ышандырдылар. Сегодня буквально Министерство здравоохранения Российской Федерации. Бүген Россия Сәламәтлек саклау министрлыгы безгә канунның президентка имза куярга җибәрелүе турында хәбәр итте. Республикага ул киләсе атнада килеп җитәчәк. Шикәр авыруы белән чирләүче балаларның әниләре туктап калырга җыенмый, алар дүшәмбе прокуратурага мөрәҗәгать итәчәк. Хатка инде 20 кеше имза куйган. Айза Марданов, Рамил Галиуллин, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Ярты ел эчендә 17 бала үлә. Татарстанда биеклектән егылып төшүнең шуның кадәр корбаны теркәлгән. Табиблар чаң суга. Әтәниләр игътибарлырак булсын иде диләр. Россиядә былтыр 900-дән артык бала егылып төшкән була. Шуларның күбесе 4 яшькә кадәрге нәниләр. Бу хакта бүген Республика клиник балалар хастаханәсе табиблары хәбәр итте. Нәниләрне мондый бәла-казадан ничек сакларга соң белгечләр фикерен Рания Абдрахманова тыңлады. Монда инде үзеңчә ничек җиләтәсең килә, шул куясың. Һәм ул ачылмый да, куркыныч та түгел, әмма инде гомумән безнең ябык. Bu yakta da zaman koyan şartlar o menaglarına aşına aşılmıyor. Resmen çıkın aşağı desek de. Миңнекаевлар гаиләсе өчен биеклек мәсьәләсе бик әһәмиятле. Алар 14нче катта яши, 2 сабыйлары бар. Куркынычсызлык чараларын алдан күргәннәр. Тәрәзәләрендә бик, өстәвенә балаларны тәрәзәгә якын китермәүнең үз ысуллары бар. Һәм менә бу очракта да мин аларга берничә төрле әкият уйлап таптым инде үземчә. Имеш анда балалар шулай тәрәзәгә якын килгәннәр, егылып төшкәннәр, аларның авырткач инде аларга укол ясаганнар. Шоколад алмыйм мин сезгә дип анда нидер шундый аңлату чаралары белән ул аларга башка чакыра. Һәм мондый тәрбия чаралары юкка түгел. Былтыр Татарстанда фаҗигале очракларда 53 сабый һәлак була. Бу балалар бакчасындагы 2 төркем дигән сүз. Һәм шуларның өчесе биеклектән егылып төшә. Агымдагы елның ярты елы эчендә генә дә биеклектә егылып төшүнең 17 очрагы теркәлгән. Һәм белгечләр бер авыздан бер нәрсәне искәртә. Әтияниләр кул сузымы кагыйдәсен онытмасын иде диләр. Ягъни бала әтиянисеннән кул белән тотып алырлык ераклыкта булырга тиеш. Чөнки бәхетсезлек очракларының күбесе ата-аналарның игътибарсызлыгы аркасында дип белгечләр. Әтияниләр моның никадәр куркыныч икәнен аңламый. Әйтик, быел егылып төшкән балаларның күбесе исән калса да, алар төрле катлаулы җәрәхәтләр ала. Еш кына инвалид булып калырга да мөмкиннәр. Шуңа иң мөһиме вазгыятьне әтияниләр аңларга тиеш диләр. Это внутренняя какая-то... Гадәттә ата-ана мондый хәл безнең белән була алмый дип уйлый. Минем баланың бер кайчанда тәрәзә төбенә менгәне юк, аңлый, тыңлый диләр. Әмма сабыйларның әле мие тулысынча җитлекмәгән, алар хәрәкәтләрен контрольдә тота белми. Бәхетсезлек очрагыннан сакланыр өчен берничә төп кагыйдә бар. Баланы күзәтүсез калдырмаска, ширкидән куелган сетка сак чарасы түгел, аңа гына ышанмаска. Бала тәрәзә төбенә менә алмаслык булсын, шуңа җиһазларны тәрәзәдән ераграк куерга. Югыйсә, ахыры куркыныч тәмамланырга мөмкин. Как правило, это травмы. Гадәттә бер үк вакытта берничә җирләре сына, баш мие һәм баш сөяге травмасы була, эчке органнарына зыян килә. Мондый җәрәхәтләрдән соң бала гади норасы кебек үсә алмый. Шундый иң соңгы очрак әле июль башында гына Чаллы шәһәрендә булды. 6 яшьлек бала 16нчы каттан егылып төшә. Кызганыч, мондый фаҗигаләр еш кабатлана һәм күп очракта бу 4 яшендә тулмаганнар асыйлар. Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Санкт-Петербургтан Омскига кадәр 4000 чакрым араны 20 көндә узасы. Казан велосипедче волонтер Андрей Неридный тукталыш ясаган чираттагы шәһәр. Ул инде Вологда, Ярославль, Иваново, Түбән Новгород шәһәрләрендәге хосписларда булган. Максаты туган шәһәре Омскидагы хосписка булу шуанда әлегә нибара физиотерапия бинасы һәм административ корпус кына бар. Авыру сабыйлар әтияниләре белән якында гына урнашкан юл базасында яши. Бездәге шартлардан көнләшүен яшерми. Омскидагысында шул дәрәҗәгә җиткерү өчен акча җыясы килә. Безнең хоспистагы балаларның хыялларын ул үзе чынга ашырды. Кафе музейларга 15%-ка кадәр ташлама, виртуаль карта һәм уңайлы юл күрсәткеч. Хәзер барысы да туристлар өчен махсус ясалган Татарстан турист пас мобиль кушымтасында. Бүген аны беренчеләрдән булып Казанда тәкъдим иттеләр. Хәзер виртуаль картага акча күчереп, ташлама белән билет сатып алу мөмкинлеге дә бар. Исемлеккә республиканың 2 дистә туристик объекты кергән инде. Алар арасында Татарстанның милли музее, Болгар дәүләт музей тыюлыгы һәм күңел ачу урыннары да бар. Кушымтаны һәр кем куя ала. Хәзергә аны 200-дан артык кеше куллана. Мобиль кушымта телефон аша эшли. Хәзер һәр турист аны телефон аша ача ала. Һәм төрле лояль системасына, бонуслар, скидкаларны аларга мөмкин. Музейда да, кафеларда да. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Мобиль кушымта көннән-көн популярлык яулый. Ворскуз дөнья чемпионатында яшьләр бу компетенция буенча үзләрен ничек күрсәтмәкче? Әзерлекне Руслан Сыдиновта күреп кайтты.
Шаралар башлый һәм җиңә. Ход ясасаң, шундый күп эмоция чыга. Кытай уены буенча Татарстанда ярышлар үтә. Анда кемнәр катнаша һәм нинди нәтиҗәләр бар? Айсин Нурмаҗанова күреп кайтты. Шактый нәтиҗәле эш алып барылды. Кызарыга нигез юк. Бүген Бердәм Россия фракциясе Татарстан Дәүләт Советында эшчәнлегенә нәтиҗә ясады. 600-гә якын законопроект карала. Ярдәм, киңәш сорап 15 меңгә якын кеше мөрәҗәгать иткән. Законнар чыгару, партия проектларын тормышка ашыруда катнашу, сайлаучылар белән эшләү һәр юнәлешнең үз күрсәткече. Алар хакында Гөлназ Сайфетдинова. Мне очень нравится анекдот 4 татар. Помните, да? Не анекдот, а как это называется? Шутка. А почему у вас Кремль белый? А потому что ему краснеть не за что. Шая рухатыр җитди эшкә нәтиҗәсе фракция җитәкчесе аварияле торак шуп реформасы иҗтимагый мәйданнарны төзекләндерү авыл үсеше. Бу фракция утырышларында күтәрелгән көнүзәк проблемалар. Эшчәнлекнең мөһим юнәлеше ил күләм һәм партия проектларында катнашу. Запустили сейчас новый проект. Эшче төркем эшли урыннарда ил күләм проектларны тормышка ашыру барышын күзәтеп торабыз. Июньдә партияның генераль советыннан зур делегация килеп төбәк партия оешмалары алып барган эшне өйрәнде. Татарстан иң югары бәя ала. Дәүләт Советында Бердәм Россиялеләр тәкъдиме белән 599 закон проекты карала, шуларның 561 канун буларак кабул ителде. Но самый знаковый, наверное, это стратегия. 20-30 стратегиясе законны иң мөһимнәрдән булгандыр. Бу алга таба хәрәкәтне күрсәткән төп документ. Татарстан беренчеләрдән булып озак вакытка исәпләнгән планны раслады. Законнар күп кабул ителде, аларның һәр кайсы мөһим һәм кирәкле. Фракция җитәкчесе Разил Вәлиевнең праймеризда яхшы күрсәткечләргә ирешмәвен һәм алдан тавыш бирүне оештыручыларны тылсымчы белән чагыштыруына карата да үз фикерен әйтте. Он всегда мог обратиться и в Ниндидер шиге булган икән, ул бит алдан тавыш бирүне оештыручыларга мөрәҗәгать итә алды. Булар барысы да ачык узды. Һәр кандидат эшен үзе оештыра. Бәлки, аңа аның округыннан кандидат булган башкаларның эшенә күз салырга кирәк булгандыр. Әйе, Разил Исмәгыйловичның тәҗрибәсе зур, билгеле кеше, ләкин сайлаучылар үз карашларыннан чыгып бәя бирә. Дәүләт Советында Бердәм Россия фракциясе 2014 елның сентябрендә эштә аңа 82 депутат керә. Бердәм Россия сайлаучылар белән элемтәне өзми иҗтимагый кабул итү үзәгенә мәсәлән 2000 артык кеше килгән. Мөрәҗәгатьләрнең 20% уңай хәл ителә, калган очракта кешегә киңәш кирәк булган. Алга таба партия сайлаучыларның депутатлар белән аралашуын җиңеләйтү максатыннан яңа система эшләтеп җибәрмәкче. Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Камера урынына мобиль кушымта. Россия үзәк сайлау комиссиясе рәисе урынбасары Николай Булаев Татарстан үзәк сайлау комиссиясенең бары тик территориаль сайлау комиссияләрендә генә видео күзәтү булуы турындагы карарны уңай бәяләде. Участок сайлау комиссияләре әгъзалары Татарстан сайлаучысы дигән махсус мобиль кушымтадан файдалана ала. Анда хукук бузуларны видеога төшерү һәм әлеге мәгълүматны тапшыру мөмкинлеге дә каралган. Николай Булаев билгеләп үткәнчә, бу казна акчасын янга калдыруда. Каждый регион сам решает, если, как говорит Миткат Рафкатович. Һәр төбәк бу мәсьәләне үзе хәл итә. Миткат Рафкатович һәрбер сайлау участогында видеофиксация барлыгын әйтте. Мөрәҗәгатьләрне карарга кирәк, видеокамера урнаштыру өчен шактый акча тотыла бит. Голос сайлаучылар хукукларын яклау хәрәкәте дә уңай бәяләүгә кушылды. Яңа технологияләр бюджет акчаларын яңа калдырачак, әмма алар фикеренчә Татарстан сайлаучысы дип аталган мобиль кушымтаны тавыш бирү башланганчы ук сынап карасалар отышлырак булыр иде. Разумеется, у нас в регионе есть положительная динамика. Әлбәттә, безнең төбәктә Татарстан үзәк сайлау комиссиясенең яңа составы эшчәнлегендә үсеш бар. Безнең үзәк сайлау комиссиясе чыннан да әгъзаларын җитди әзерләде. Менә бу Татарстан сайлаучысы мобиль кушымтасы. Әйдәгез аның ничек эшләвен тикшерик. Өйгә караклар да керә алмый. Розеткадан алынмыйча калган фен да куркыныч түгел, чөнки аларны вакытында сүндерергә махсус мобиль кушымта ярдәмгә килә. Яңа ачышлары белән Татарстанлылар сөендерә. Шуларның берсе Тимирлан Рәхмәтуллин. Август айында WorldSkills дөнья чемпионатында ул Россия данын яклаячак. Йортка караклар кергәнен кәрәзле телефон хәбәр итә. Моның өчен фатирда махсус сигнализация куярга гына кирәк. Мобиль кушымтаны 23 яшьлек Тимирлан Рәхмәтуллин уйлап таба. Хәзер яратып башкара торган эшкә ул очраклы рәвештә генә шөгыльләнә башлый. Я когда устраивался на работу. Эшкә урнашканда мобиль кушымталар эшли беләм дип ялганладым. Соңрак мин урнашкан оешмага әлеге өлкә буенча белгечләр кирәк булып чыкты һәм үзлектән өйрәнеп кушымталар эшли башладым.
Тимирлан Рахматуллин WorldSkills буенча август айында узачак дөнья чемпионатында югары дәрәҗәгә ирешмәкче. Биремнәр катлаулы булса да, башны гына шәтергә кирәк ди егет. Ул эшләгән кушымталар белән инде күпләр кызыксына. Прошлым летом покрасил волосы. Узган җәй чәчемне буяттым. Мин яши торган район бик үк тыныч түгел, бәйләнүчеләр булып бик курыктым. Шуннан соң махсус мобиль кушымта эшләргә булдым. Кесәдән генә берничә тапкыр телефон төймәсенә басасың да, ул хәбәрне сак хезмәтенә җибәрә. Мобиль кушымталар сак хезмәтеннән кала фатирдагы җиһазлар белән идарә итә белә. Әлеге мобиль кушымта халык арасында аеруча популяр, чөнки ул халыкның хезмәтен күпкә җиңеләйтә. Әйтик, телефонның бер төймәсенә басып, электр җайланмаларын кабызырга яки сүндерергә мөмкин. Яшь кенә булса да, Тимирланның хезмәттәшләре арасында абруе зур, тәҗрибәле белгечләр дә аңа еш мөрәҗәгать итә. Наш специалист участвует в чемпионате мира. Безнең хезмәткәрнең чемпионатта катнашуы зур куаныч. Ул уйлап тапкан кушымталар аның дәрәҗәсен үстерә. Зур ярышта да үзен сынатмас дип ышанабыз. Казанда узачак WorldSkills чемпионатына бер ай вакыт калып бара. Биремнәрне көнендә генә әйтәчәкләр. Яңа ачыш өчен Тимирланга 3 көн дәвамында 6 сәгать башлатырга кирәк булачак. Руслан Хусаинов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Коръән тәфсирен өйрәнергә һәм гаилә кыйммәтләрен ныгытырга Булгарга бүгін мөселман яшьләре форумының беренче көне Татарстан, Мордовия, Кырым, Казакстан, Кыргызстан, Мәскәү һәм хәтта Мисырдан килүчеләр бар. Егетләр, кызлар бер атна дәвамында лекцияләр, дәресләр алачак. Форумга дөнья күләм танылган шәхесләр, шул исәптән ислам хукукы нигезләре буенча магистр Шәйх Габдрахим Лакрим да килер дип көтелә. Бу арайдан Кыят авылында волейбол, баскетбол буенча ачык һавадагы корылма эшли башлады. Ул мәктәп биләмәләрендә урнашкан. Әлеге мәктәптә 120 бала белем ала. Авылда волейбол белән актив шөгыльләнәләр, махсус секциядә эшли. Спорт мәйданчыгын президент программасы ярдәмендә төзегәннәр. Кыят авылы өчен бу зур бәйрәм, аеруча яшь волейболчылар шат. Бу уенда җиңүче заманында хәтта император дәрәҗәсенә күтәрелә алган сүз го борынгы Кытай өстәл уены турында бара. Берничә гасырлык югары даирә кешеләре генә көч сынашса, хәзер аны нәниләр дә үз итә. Яшелүзән районында Россиянең 12 төбәгеннән го осталары җыелды. 5000 еллык тарихы булган уенны Айсулу Нигъманҗанова күреп кайтты. Хорошая игра. Уен шулай көндәшләрнең бер-берсен сәламләвеннән башлана. Линияләр кисешкән урында тәүге адымны кара таш ясый. Вакытка уйныйлар. 15 минуттан җиңүче ачыклана. Сөйләшергә ярамый. Син бит белмисең, синең партнер нинди ход ясый. Шуның өчен авыррак. Авырлыкларга карамастан Татарстанның 12 яшькәчә малай һәм кызлары командасы да җиңүгә ирешә. Один ход, и ты можешь проиграть. Уенның кагыйдәләре җиңел тоелса да, бу бартик беренче карашка гына. Шахматта бартик бер генә җиңүче кала, года исә яңа дөнья, яңа цивилизация үтелә. Һәм го уены ныграк та таралган. Дөнья буенча 30 миллион халык яратып уйный. Го әлбәттә, чөнки монда йөрешләрдә күбрәк төрле алымнар да уйлап чыгарып була. Кому-то больше нравится человек. Кешеләр төрле, шуңа кызыксынулар да аерылып тора билгеле, ләкин го уенында иҗатка да урын кала. Го борынгы уен, ул моннан 5000 еллар элек үк Кытайда барлыкка килгән дигән фаразлар яши. Ләкин гомер буе уйнап та аның фәлсәфәсен аңламаска мөмкин. Легендарный Яу исемле императорның улы әлеге уенның кагыйдәләрен белсә дә уңышка ирешә алмаган. Шуңа күрә император ярышлар оештыра башлый. Анда җиңүчене үзеннән соң император дип билгели. Азия илләре уенчылары бар дөньяга танылган булса да, Россия командасы алардан калышмый. У нас больше. Ел сайын Кытай, Корея яисә Япониядә чемпионат уздырыла. Без исә киләсе елда Владивостокта уздыру мөмкинлегенә ия булдык. Конгресс әле дәвам итә, иртәгәдән Россия кубогына ярышачаклар. Ләкин эш җиңүдә түгел. Го ул сәнгать. Айсу Нигъманҗанова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Җиңү бәясе Токиога юллама. Казанда хатын-кызлар командалары арасында регби 7 буенча Олимпия уеннарына сайлап алу турниры узачак. Франция, Ирландия, Испания, Англия, Польша, Италия, Германия барлыгы 12 илдән вәкилләр катнаша. Үзәк стадионда узачак турнирның төп составы Франциядә үткән Европа чемпионатында билгеле булды. Анда Россия җыелма командасы француз спортчыларына оттырып 2нче урын алды. Турнирда җиңүче команда исә турдан-тура Япониядәге Олимпиадага эләгәчәк, 2нче һәм 3нче урыннарны алган командалар турнирның киләсе раундында көрәшне дәвам итә. Казанда бындай турнир беренче тапкыр үткәрелә. Элеке Казан Европа чемпионатларына сайлап алу этаплары гына турнирлар үткәргән иде. На заключительной игре. Европа чемпионатындагы соңгы уенда төп уенчыларыбызның берсе имгән дә, әмма команда гомумән яхшы әзерләнгән. Англия, Ирландия, Испания һәм Франция төп көндәшләребез, ләкин безнең кызлар үз көчләренә ышана, беренчелекне бирмәбез дип ышанам.
Чыгарылышыбызны гадәттәгечә иң кызыклы спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Сафинов дәвам итә. Илдар, хәерле кич. Шушы көннәрдә узучы универсиадада безнең өстәл теннисчыбыз үзенә күрә ниндидер тарихи җиңгә ирешкән дип ишеттем. Бу хакта кыскача гына әйтеп китә алмыйсың? Бик дөрес, безнең Казан егете Сайди Исмаилов ул бронза медаль генә булса да, чыннан да тарихи вакыйга Россия спортчыларының моңа кадәр әлеге уңышка ирешкәннәре юк иде. Спортчыны чын күңелдән тәбрик итәбез. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан спортчыларының универсиадада яуланган медальләр саны 10-га җитте. Казан өстәл теннисчысы Сайди Исмаилов шәхси ярышта чыгыш ясап, тарихта беренче мәртәбә бронза медаль белән бүләкләнде. Башта республика вәкиле Италия, Япония спортчыларын җиңде. Финалга чыгу өчен барган көрәштә Сайди Исмаилов Кытай өстәл теннисчысына оттырды. Искәртеп узабыз, якташыбыз катнаш төрдә бер бронза медаль яулаган иде инде. Ул үзенең хис-кичерешләрен безгә телефон аша җиткерде. Это было очень сложно. Мин бу бронза медаль яулауыма шат, бик тә авыр булды, чөнки безнең спорт төрендә кытайлар өстенлек итә. Мин 2 бронза медаль белән бик канәгать, хәтта бераз гаҗәпләнеп тә калдым. Ширек финалда көчле Кытай спортчысын оттым, ләкин бүген кызганычка каршы аның ватандашына көч җитмәде. Бу Россия спортчыларының өстәл теннисында шәхси төрдә беренче медале булды. Җиңүче бер генә булырга тиеш, ләкин чемпион исеменә берничә спортчы дәгъва кыла. Ефәк юлы ралли рейтинда ярыш бик тә кискенләшә бара. Лидерлыкка дәгъва кылучылар арасында КамАЗ Мастер командасы вәкилләре дә чыгыш ясый. Ортта Тузан, алда Бормалы юллар, Ефәк юлы ралли рейтинда узышчылар арасында мондый киеренкелек күптән күзәтелгәне юк иде. Һәркем мөмкинлекләрне дөрес файдаланып беренчелеккә омтыла. Йөк автомобильләре арасында КамАЗ Мастер командасы пилоты Андрей Каргинов иң югары нәтиҗә күрсәтте. Бу аның Ефәк юлында икенче этапта җиңү яулавы. Меньше сбрасывать газ. Без бик тиз барырга тырыштык. Алда күп кенә туры юллар иде. Андый участокларда мөмкин кадәр зуррак тизлек җыеп, аны югалтмаска омтылдык. Монда техника белән уста идарә итү юлның үзенчәлекләрен исәпкә алу гына түгел, кагыйдәләрен дә үтәргә кирәк. Мәсәлән, әкрен барасың икән, арттан килүче транспорт чарасын уздырып җибәрү шарт. Ләкин моны һәр вакытта да үтәмиләр. Безне башта ук уздырып җибәргән булсалар, беркемгә дә кымачауламаслар иде, ләкин алар башкачарак уйлады. Нәтиҗәдә юлның бер өлешендә тузан туздырып безнең алдан бардылар. Гомуми исәпләр буенча Антон Шибалов лидерлыкта баручы Беларусь спортчысыннан 16 минут һәм 4 секундка гына калыша. Андрей Каргинов та беренчелеккә омтыла. Мәрдиев белән Куприянов узган этапта 4-6 урыннарны саклап калды. Татарстан бадминтончылары халыкара турнирда җиңүләрен бәйрәм итте. Бу көннәрдә 17 яшькә кадәр булган спортчылар арасында турнир үтте. Егетләр арасында парлы төрдә Аксубай районы бадминтончысы Никита Мулиев белән чиста егет Иван Гущин көмеш медальләр белән бүләкләнде. Моннан тыш, аерым төрдә Никита Мулиев пьедесталның 3нче баскычына да күтәрелде. Әлегә менә шундый яңалыклар иде, алдагы ял көннәрегез матур һәм файдалы үтсен. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Данил Мастер яңа акция элан итә. Июль аенда шкаф купага заказ бирсәгез, комод бүләккә. Казан шәһәр Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта алмашынучан булытлы һава. Температура 23 градус. Республикабызның кайбер районнарында иртән коеп яңгыр явачак, урыны белән яшен көтелә. Шулай ук көчле җил булуы ихтимал. Төньяк көнчыгышта температура 22 градуска кадәр. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә-Мензелевскида көндез яңгыр явачак, кичкә таба явым-төшемнәр кими. Киләсе атнада һава торышы уңай булады, фаразлый синоптиклар. Шимбә төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта көн болытлы һәм яңгырлы булуы көтелә. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәледә алмашынучан болытлы һава, температура 22 градуска кадәр. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышны да яңгыр болыты урап үтми. Температура
температура шулай ук 22 градустан артмаячак. Җәйгә табигатьнең матурлыгын күрергә күңел күзләребез һәр чак ачык булсын иде. Доктор Оз федераль челтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Пациентов с жалобами на боль в спине часто направляют к хирургу. Мне уже удаляли грыжу позвоночника. И снова все повторяется. Спина болит, еле хожу. Снова направляют на операцию. Что делать? В медцентре «Доктор Ост» передовая технология лечения вместо операции. Уникальный робот помогает вернуть искривленный позвоночник в норму. Грыжа начинает самостоятельно втягиваться на место, освобождая пережатые нерв и сосуды. Боль уходит. Возвращается легкость движений. Башкалабыз Казанда яңгыр явачак. Температура 23 градуска кадәр. Төньяктан талгын җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 749 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 65%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар иде, күңелле яллар сезгә. Исән-имин булыгыз.